Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, кардәшләрем, Рамазан аена өч кенә көн калды. Без үзебезне тагын да шушы Рамазанга әзерлик, Рамазанның бәрәкәтен, зурлыгын көтик. Һәм без бүген бер хәдис укыйбыз. Бу хәдистә, җәмәгать, Рамазан аен турында бер сүз әйтелмәгән, ләкин шушы хәдистән без аңлыйбыз Рамазан ае нинди зур ай икәнлеген. Әйткән пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям, "Саласу дa'ватин мустаҗабат." Өч төрле кешенең догасы мустаҗаб булыр. Мустаҗаб дигән сүз ул җавап бирелер. Без нәрсәдер сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгалә безгә җавап бирә. Шушы әйберне бирә, җәйсә шушы әйберне бирмичә, башка әйберне бирә. Без белмәгән әйберне, бәлки тагын да яхшырагын бирә безгә. Дәгъватус саими. Ураза тоткан кешенең догасы мустаҗаб булыр, җавап бирелер шул догага. Ва дәгъвату мусафири, сәфәрдә булган кешенең догасына Аллаһ Тәгалә җавап бирә. Ва дәгъвату мазлуми, һәм гаделсезлек астында калган кешенең догасына Аллаһ Тәгалә һичшиксез җавап бирә. Җәмәгать, сәфәрне һәм мазлумнарны без калдырабыз, карыйбыз. Ураза тоткан кешенең догасы мустаҗаб булыр. Без сезнең белән Рамазан буе дога, догада булсак, ягъни иртәннән бирле башлап, кичкә кадәр Без сезнең белән шушы хәдискә туры киләбез. Аллаһ Тәгалә безнең догаларыбызны кире какмый. Без сораган әйберне бирә, җәйсә тагын да яхшырагын бирә. Рамазан буе иртәннән бирле кичкә кадәр һәрбер безнең кылынган дога Аллаһ Тәгалә кабул итә. Бер ай буе 30 көн көн саен догаларны сорыйбыз, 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 Аллаһ Тәгалә безгә бирә, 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 бәлки тагын да күбрәк бирә. Рамазан аенда. Рамазан аена барыбызга да ирешергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Шушы Рамазан айларында күңелләребезгә иң хәерле, иң матур догаларны салсын һәм шушы догаларга безгә җавап бирсен Раббыбыз. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.